Бала хакы. Без аны һәм ата хакын еш искә алдык. Әти-әнисе тарафыннан каралмаган, тамагын тойдырырга тырышып, урамда колын сузып хәер сорап йөргән сабыйлар бүгенге көндә дә юк дип әйтеп булмый. Әлбәттә, алар 90нчы еллар белән чагыштырганда күпкә сирәгәйде. Сирәгәйде, әмма алар һаман бар. Бала хакы. Аны дөрес тәрбияләү турында Коръәндә дә еш әйтелгән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям дә хадисләрендә аңлаткан, галимнәр дә, хәзрәтләребез дә күп язган. Тик адәм баласы нишләптер бала тәрбиясен иң ахырга куя. Бөек тәрбиячебез Аллаһ Сүбхана ва Тәгаләнең изге Коръәне һәм газиз пәйгамбәребезнең алтын бәрабәреннән дә кыйммәтле хадисләре белән кызыксынмый, танылган галимнәребезнең китапларын укымый, мәчетләргә барып, хәзрәтләребезнең вәгазен тыңламый. Күренекле галимебез, дин белгече Ризаэддин Фәхретдин үз вакытында бала тәрбиясе хакында күп уйлаган һәм күп язган. Бу темага кагылышлы вәгазьләр дә байтак. Тик алар кагазьдә генә кала килә. Әйе, кагазьдә генә, күңелдә түгел. Шуңа да тәрбия мәсьәләсе бездә бик аксый. Ризаэддин Фәхретдин бөек хакларның да иң бөеге ата һәм ана өстендә булган бала хакыдый. Димәк, ул балаларны рухи әхлаки яктан тәрбияләү, ата һәм ана өстендә булган иң зур һәм иң изге бурыч икәнлеген аңлатырга тырышкан. Тудырдың да оныттың, ташладың да киттең түгел. Безнең җәмгыятьтә кызганычка каршы балаларын карамаган аталар да, аналар да бар. Менә тагын бер мисал. 90нчы елларда булды бу хәл. Күз алдында беренче карашка әйбәт кенә яшәп яткан ир белән хатын аерылды. Буларның 3 сабые бар иде. 2 малай, 1 кыз. Алар аерылганда олысына 7, кечесенә 3 яшь чамасы. Хатын балаларын алып үз әти-әниләренә күчеп китте. Ә ир хатынына үч итеп икенче хатынны йортына алып килеп утыртты. 1 елдан бу хатынның да улы туды. Шулай итеп теге 3 баланың булмышы бу өйдә бөтенләй онытылды. Хәтта теге сабыйларга алимент та түләнмәде. Ир соңгы баласына кадерле газиз улына бирде барысын да. Мәхәббәтен дә, ризыгын да, акчасын да. Бик иркә үсте ул. Ни теләде, шуны ашады. Кайда теләде, шунда йөрде. Ир белән хатын тырышып байлык җыйдылар, өйләр салдылар, бер атлы машиналар алыштырдылар. Еллар үтте. Теге 3 сабый да үсеп җитте. Буларның да уллары үсте. 18 яшы тулгач улларына да чит ил маркалы кәттә генә машина да алып бирделәр. Һәм ахыры аянычлы. Буларның газизләре бер көнне ишеп исереп шул машинасы белән бер баганага бәрелә. Һәм 2 көн реанимациядә аңына килә алмыйча яткач, бу якты дөнья белән хушлаша. Ата кеше кайгысыннан айный алмый озак кайгырып, елап йөри. Һәм бер көнне кәлт итеп тагын 3 баласы барлыгы исенә төшә. Ата-ана булу ул зур җаваплылык. Пәйгамбәребез әйтте, һәр берегез көтүче һәм үз көтүе өчен җавап бирә. Бала каршында ата-ана хакы булган кебек, ата-ана каршында да бала хакы бар. Кыямәт көнендә бала атасы хакында соралганча, беренче ата баласы хакында соралар. Бала хакы өчен ата һәм ана, яки алар урынына булган яклаучылар дөньяда да, ахирәттә дә җаваплы буларлар. Шуның өчен бу хакларны белү һәм җиренә җиткереп үтәү һәр кемгә мәҗбүри. Бала һичбер орлык чәчелмәгән җир
яки һичбер бизәк язылмаган ак кәгазь булып, нинди орлык чәчелсә, шуның кебек иген бирер, һәм нәрсә язылса, шул укылыр. Әгәр балага гүзәл тәрбия бирелсә, ул изге дөнья һәм ахирәттә бәхетле булыр. Әгәр балага бузык тәрбия бирелсә яки хайваннар кебек каралмаган, ташланган булса, бишара балада хәлак була. Гынахы да яклаучылар өстенә төшәр. Балаларның бәхетле һәм гаиләнең рәхәт булуын теләгән ир белән хатын һәр вакытта да бер сүздә булып, берләшеп һәм бер-берсенә хөрмәт белән торырга тиеш. Шулай булганда гына гаиләдә барлык кеше дә инсафлы була. Ике арада аз гына бер каршылык галәмәте күренә башласа, кичектермичә аны бетерергә кирәк. Әйе, бала улы чиста кәгазь бите. Ул битнең иштәлеге ата-анадан тора. Әгәр бала сабый чактан дөрес тәрбия алып үссә, ул һәр вакыт ата-анасына куаныч була һәм алар олыгаеп, зәгыйфләнгәч тә ата-анасын үзенең ярдәменнән ташламыйлар. Кеше тели балага бәхетле гомер юлы булсын, тик таза саугына була күрсен акыллы. Ата-ана язалса, язмыш дигән дәфтәрне язар иде баласына, тик бәхетле
yollarida Bəxtli yazmışlarida Ир кешегә гаиләнең җитәкчесе, хатын кешегә гаиләнең терәге һәм өй белән идара итү вазифасы йөкләнелә дип яза Ризатдин Фәхретдин. Менә шуңа күрә дә инде шәхес тәрбияләү эшендә хатын кызга гаять зур урын бирелә. Хәтта милләт язмышы кадәр зур төшенчәнең дә турыдан-туры хатын кызга бәйле булуына ишарәләп галим хатыннары тәртипле булган милләт, тәртипле милләт. Хатыннары тәртипсез булган милләт, тәртипсез милләт дип искәртә. Һәм җәмгыятьнең киләчәге аналарның үз балаларын ничек итеп тәрбияләүләренә бәйле икәнлеген күрсәтә. Хатыннарның иң төп вазифасы һәм иң изге бурычы җәмгыятькә һәр яктан лаеклы, югары әхлаклы, эчке мәдәниятле, һәр кемгә бөтен яктан үрнәк булырлык шәхесләр тәрбияләү. Баланы тел белән тәрбияләү өстенә үзеңнең шәхси үрнәгең белән дә тәрбияләргә, сүзең белән гаиләңне бер төрле алып барырга кирәк. Бала 5-6 яшеннән узгач, күзенә күренгән, акылы ирешкән нәрсәләрне сораштырырга, һәр белгән нәрсәнең нигезен тикшерергә тотына. Аларның тикшерүләре бик укымышлы галимнәрне дә хәйран калдырырлык. Әгәр балаларның сорауларына иренмичә, ачык һәм дөрес белеп җавап бирүче булса, никадәр генә сабый булсалар да, алар мәктәпкә барганчы ук бөек мәгърифәткә ирешүгә һәм зиһеннәренә гыйлем орлыклары чәчәргә яраклы булыр. Аларны бик аратмыйча, ялыктырмыйча гына төрле уеннар арасында алар кабул итәрлек рәвештә генә төрле әңгәмәләр корып, ипләп кенә берсеннән-берсе кызыклы мәгълүматлар бирә башларга мөмкин. Ризатдин Фәхретдин соңыннан барысын да искәртеп булай ди. Халыкның яхшы һәм усал булмакларында күп вакытта аналарның да катнашы буладыр. Тәрбияле аналар үз балаларына гына булмыйча, бәлки мөселманнарның барчасына хөрмәтле ана булмаклардыр. Аналарның хезмәтләре иң авыр һәм иң мәшәкатьле хезмәттер. Аны язып бетерерлек, тел белән сөйләп бәян кылырлык түгелдер. Sinin kullar mini süye süye Bişiklerge salgan kulları Soңғы dilimlerin miğa birip Özü kırık kalgan kulları Soңғы dilimlerin miğa birgen Әнкәйсінің yılmar kulları Sinin kullar kirlerimni yuvar Kubaslanıp bitken kulları Utta pişip salgın narda üşüp Siyerlenip bitken kulları
Яшьлек кызлар кулына да алмаштырма мәнкәй кулыңны шул кулларың белән тагын бер кат иркәләшән кәй улыңны Şoqlarың белән тагын бер кат иркәләшән кәй улыңны Şoqlarың белән тагын бер кат иркәләшән кәй Кайбер ата-ана гомере биткәнче бала дип дөньялыкта балаларын ничек тә булса яхшырак яшәтергә көч куеп, үзләреннән соң да күбрәк мирас калдырырга тырыша. Күп кенә аталар шул максат белән дөнья, җәмгыять, кәсеп эшләренә баш аяк чумып, тәрбия мәсьәләләрен икенче урынга калдыралар. Үзләреннән соң әдәп һәм тәрбия урынына байлык калдырып китүче аталарның балалары калган байлык һәм тәрбиясезлекләре сәбәпле аталарының үлүләре өчен агызган күз яшьләрен дә сөртеп җиткермичә мирас малын бүлешүдә дәгъвалаша, тарткалаша башлыйлар. Нәтиҗәдә атаның да, балаларның да дәрәҗәләре таптала. Мондый байлык тәрбиясез балалар өчен аталарыннан калган бер бәлә генә булып кала. Балага яхшы тәрбия бирү, аны ялгышулардан саклап, бәхет юлына кертеп җибәрү булганлыктан, атаның баласына булган иң кыйммәтле бүләге һәм иң кадерле истәлек яткары изге тәрбия булачагында шик юк. Балаларыгызны хөрмәт итегез һәм әдәпләрен яхшыртыгыз диде бит Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям. Аллаһ Тәгалә Тау тишеге сүрәсенең 46-нчы аятында булай дип әйтте. Байлык һәм балалар дөнья тормышының зиннәте. Әйе, балалар кешенең дөньядагы зур сөенече. Сабыйлар сәбәпле Аллаһ кешенең эшендә дә, ризыгында да булган бәрәкәтен арттыра. Шуңа да Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенә аеруча якын кардәшләренә һәрвакыт бәрәкәтле байлык һәм күп балалар теләп дуа кылган. Ләкин булар барысы да баланың яхшы тәрбиясе белән бәйле. Ул бары тик тәрбияле булганда гына бәхет чыганагы була. Баласын чын ярату белән сөюче мөмин аны назлау, ашату һәм киендерү белән бер рәттән аның тәрбиясенә дә игътибар бирә. Әлбәттә, ата-ананың баласын ашатуы да, киендерүе дә садака. Пәйгамбәрбез тотылган акчаның иң хәерлесе үз балаларына тотылганы ди. Ләкин атаның баласына булган иң зур изгелеге ул да булса изге тәрбия. Пәйгамбәрбез Һич бер ата үзенең баласына яхшы тәрбия һәм әдәп өйрәтүдән дә артык бүләк бирмәде ди. Ата-ананың балаларына изге тәрбия бирмәүләре бер гынахсыз сабыйларын үз куллары белән бузуларына тиң. Күренекле дин галимебез бу хакта Ризаттин Фәхретдин әйткән. Тәрбиягә өйрәтмәү, ул тәрбиясезлеккә өйрәтү. Әгәр дә ата-ана баласының тәрбиясенә тиешенчә игътибар биреп, аңа дөрес юл күрсәтеп тормаса,
Аллаһтан сөенеш булган бала, аларның башына кайгы хәсрәт булып, көндезен аларны тынышсыз һәм төннәрен йокысыз калдырырга мөмкин. Ни кызганыч, күп кенә ата-аналар балалары наркотик, аракы белән чуалып яки бауга менеп, башларына бәла булып төшкәч кенә тәрбиянең әһәмиятен аңлыйлар. Бала тәрбиясе булачак атаның балаларына яхшы ана, булачак ананың балаларына яхшы ата сайлаудан башлана. Бала тугач, аның бер колагына азан, икенче колагына камәт әйтергә киңәш ителә. Сабыйга әти-әнисе исем билгели. Исем эзләгәндә аның матурлыгыннан тыш мәгънәсенә дә игътибар бирергә кирәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлям кыямәт көнендә үзегезнең һәм аталарыгызның исемнәре белән чакырылачаксыз. Шуңа күрә исемнәрегезне яхшыртыгыз дип әйтте. Bakşama balanar, balanar da yüzdü balalar. Yaprak sayın şeşer tünesiz, üzekeylerimni üzesiz. Yaprak sayın şeşer tünesiz, üzekeylerimni Jillərə vaqt jitkən indi tezərgə Balan aşısıday günlərgə Kirək bulur bala tüzərgə Balan aşısıday günlərgə Kirək bulur bala tüzərgə Şəşəgədəy balanım Bulsun durmuşları balanım Balanlar, balanlar, balanlar Yürekdə, bəğirdə balalar Balanlar, balanlar, balanlar Yürekdə, bəğirdə Сабыйларыбызның йөрәкләрендә кечкенәдән үк Аллаһка һәм аның илчесенә карата мәхәббәт булдырыйк. Чөнки кешегә Аллаһ һәм илчесе биргән тәрбияне берәү дә бирә алмый. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ата-анаңа уф дип әйтмә.
Аларга тавыш күтәрмә, алар белән ягымлы итеп сөйләш. Аларга карата үзеңнең рәхимлек канатларыңны җәй һәм әйт: "Я Раббым, ата-анам мине кичкенәдән рәхимлек белән үстергән кебек, син дә аларга рәхимле булсаң иде." Пәйгамбәребез дә ике иң зур гынах Аллаһка тиңдәш кылу һәм ата-ананы рәнҗетү диде. Балаларыбыз иманлы булсалар, ата-аналарына каршы әйтү, аларны рәнҗетү, аларга кул күтәрү түгел, аларга уф дип әйтергә куркырлар иде. Бала йөрәге бик тәнечкә. Шуңа күрә бала тәрбиясендә айрыша сак булырга кирәк. Зирек ата-аналар балаларының холык үзенчәлекләрен өйрәнеп, аларның чиста, бер гынахсыз җаннарына үтеп керүдә иң күркәм ысулларны кулланалар. Андыйлар ничек кенә булса да сабыйларының мәхәббәтләрен яулап аларга тырышалар, алар белән уйныйлар, шаяралар. Аларга ягымлы сүзләр белән эндәшеп, кирәк вакытта бераз мактап та җибәрәләр. Балалар да үзләренә булган игътибар, мәхәббәтне күреп, ата-аналарын тагын да ныграк ярата башлыйлар. Нәтиҗәдә алар каршында ата-ана сүзе изге бурычка әйләнә. Пәйгамбәребез Рәсүл Әкрәм: "Аллаһ һәр эштә дә ягымлылык, йомшаклылыкны сөя" диде. Әйе, баланы көч белән дә буйсындырырга була. Ләкин мәхәббәткә нигезләнеп, йөрәктән чыккан буйсыну белән коры көч астында булган буйсыну арасында зур аерма бар. Мөселман кеше баласына карата рәхимле дә, кирәк вакытта бераз каты да булырга тиеш. Пәйгамбәребез балаларны бик яраткан. Бер вакыт ул оныгы Хәсәнне үпкәч, аларга карап торган бер ир-ат аңа: "Сез балаларыгызны үбәсезмени? Безнең аларны үпкәнебез юк" дигән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва саллям аңа: "Аллаһ йөрәгеңнән рәхимлекне алгач нишлим соң" дип җавап биргән. Кайбер кешеләр ата-ананың баласы белән гади булуы, аларның балалары каршында тәрбияче буларак дәрәҗәләрен төшерә дип уйлыйлар. Бу бик тә хаталы фикер. Киресенчә, балалар белән ничек тә булса гадирәк мөгамәләдә тору, уңышлы һәм хикмәтле тәрбиянең бер ысулы булып тора. Пәйгамбәребез балалары белән һәр вакыт гади булган. Ул алар белән шаярган, төрле уеннар уйнаган. Әнәс исемле сахаба Мөхәммәд саллаллаһу галейхи ва саллям турында: "Балаларны пәйгамбәребездән дә ныграк яратучыны күргәнем булмады" дип әйтә. Пәйгамбәребез сабыйларны очратса, аларга һәр вакыт сәлам биргән һәм "Сабыйларны сәламләгез, бу аларны тәрбияли һәм күңелләрен күтәрә" дип әйтеп калдырган. Кайбер кешеләр балаларга ниндидер бер нәрсә аңламаган, тәҗрибәсез бала чага дип карыйлар. Бу караш сабый йөрәген бик тә яралый торган нәрсә. Чөнки бала ул үзе бер холык, үзе бер фикер иясе. Шуңа күрә аның карашларын, уй-фикерләрен хөрмәт итәргә, әгәр ялгышсалар матур гына төзәтергә кирәк. Әгәр бала ата-анасыннан һәм башка тәрбиячеләрдән үз фикерләренә карата игътибар, хөрмәт күрмәсә, үзе дә теләмәстән алардан ерагая башлый. Энче мәрҗәннәргә алышма, туган йортта көткән анага бурычыңны берүк онытма, бурычыңны берүк онытма. Күз яшьләрен күрми
икәнен мин бит синең шәшкән орлыгың хәер фатихаңда яшәсен минем балам синең анаң. Туган телгә якты карашың чит җирләргә киткәч сутма тән җылысы биргән анага бурычыңны берүк онытма бурычыңны берүк онытма. Күз яшьләрең күрмикәнен мин бит синең шәшкән орлыгың хәер фатихаңда яшәсен минем балам синең анаң. Тормыш юлы авыр булса да горур яшә, үзең сынатма, бар нәрсәдән бигрәк кадерле әниеңне берүк онытма, әниеңне берүк онытма. Күз яшьләрең күрмигәнен мин бит синең шәшкән орлыгың хәер фатихаңда яшәсен минем балам синең анаң. Күз яшьләрең күрмигәнен мин бит синең шәшкән орлыгың хәер фатихаңда яшәсен минем балам синең анаң. Минем балам синең анаң. Ата-аналарга айырым киңәшләр. Беренче балагызны тәрбияләүгә аеруча зур игътибар бирегез. Чөнки аның үз-үзен тотышы башка балаларыгызга үрнәк булачак. Балаларыгызның барчасына да тигез карагыз. Берсен икенчесеннән айырмагыз. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям да балаларыгыз арасында гадел булыгыз диде. Әгәр балаларыбызның берсен икенчесеннән өстенрәк күрсәк, балаларның үзара дуслык һәм мәхәббәтләрен җимерә. Балаларыгызның дусларының кемлегенә әһәмият бирегез. Аларны наркомания, эчкечелек, ялкаулыкка чакыра торган начар дусларыннан айырыгыз. Пәйгамбәрбез кеше үзенең дустының динендә, шуңа күрә һәрберегез үзенең дусларына карасын дип әйтте. Күпчелек балалар туры юлдан начар дуслары сәбәпле яза. Шулай ук балаларыбызның укыган газета журналларына, китапларына, телевизордан карый торган нәрсәләреннән битараф булмыйк. Газета, журнал битләрендә экраннардан тәкъдим ителгән кайбер нәрсәләрдәге азгынлык, йырткычлыкларны күргән бала йөрәге аларга иеләнә һәм акрынлап агулана башлый. Йырткычлык, азгынлык, әхлаксыз гомер итү
олар өчен гадәти тормыш рәвешенә әйләнә. Яшьтән үк балаларыбызда тырышлык, эш сөйшәнлек, шат йөзлелек, кунакчыллык, оларга хөрмәт кебек макталган сыйфатларны булдырыйк. Егетләребез батыр, физик яктан көчле булсыннар. Кызларыбыз зирәклелек һәм тынаклык белән аерылып торсыннар. Хөрмәтле ата-аналар, тәрбиядә булган иң зур кагыйдә ул күркәм үрнәк күрсәтү. Ир бала атасының сөйләшүен, нинди кешеләр белән аралашуын күзәтә. Кыз бала әнисенең әхлагыннан үрнәк ала. Әнисе ничек киенә, әтиләрен ничек хөрмәт итә, ничек дин тота. Бер үрнәк күрсәтүче мең сөйләп йөрүчедән хәерлерәк дигән хикмәтле сүз бар. Әгәр балаларга өйрәткән тәрбия үзебездә булмаса, тәрбиянең нәтиҗәсе булмый. Авызына тәмәке капкан ата ничек малайын ул агудан биздерсен? Урамда ярым шәрә кыяфәттә йөргән ана ничек кызын тыйнаклыкка өйрәтсен? Шуның эчендә үзегезнең кимчелек хаталарыгызны, халкыгызда булган яман якларыгызны балагыздан яшерегез. Үзегез үтәмәгәнне балагызга кушып, үзегез тыелмаганнан балагызны тыйсагыз, ул сезнең насихаткә кулак салмас. Баланың чиста организмын хәрәм ризыклардан саклык. Хәрәм белән формалашкан тәндә бәрәкәт булмас. Хөрмәтле ата-аналар, балаларыбыз өчен һәр вакыт яхшы дугалар гына кылык. Алар өчен начар яки каргышлы теләкләрдән сакланыйк. Чөнки ата-ананың баласы өчен кылган дугасы һәр вакыт кабул була. Шунысын бер кайчан да онытмыйк. Дөньяда вакытта тәрбиясез баладан күпме генә хәсрәт булса да, тәрбиясезлекнең иң зур бәласе ахирәттә булачак. Кыямәт көнендә балаларыбызның дөньядагы динсезлекләре турында әйтелгәч, алар бармакларын тәрбиячеләренә төртәчәкләр һәм "Я Раббыбыз, менә шуларга ияреп без адаштык. Аларга безгә булган газапны икеләтә арттырып бир һәм аларны чын ләгънәт белән карга" дип бәддуга укыячаклар. Аллаһ үзе сакласын. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез, әгәр балабыз тәрбияле, саф, иманлы булса, ул безгә дөнья куанышы гына түгел, без якты дөньядан киткәч тә безнең өчен хәер дуга кылып, җаныбызны шатландырып торачак. Киләчәк буыныбызны әдәпле, намус һәм иманлы итик. Бу изге максат өчен көчебезне дә, вакытыбыз һәм байлыгыбызны да кызганмыйк. Йөрәкләребезнең кисәкләре һәм Аллаһның зур нигъмәтләре булган балаларыбызны бездән урлап, халак итүче әхлаксызлык бүреләреннән саклау һәрберебезнең изге бурычы. Күзләрдән очырмый гына җан атып, үстерәбез балаларны соңыдан, очырабыз кошлар итеп таратып, үстерәбез балаларны соңыдан, очырабыз кошлар итеп таратып. Балакаем багалмам, яратып лай туялмам, язмышкаеңнан уң синләй бәхетлегенә булсын. Саклап йөрсен, яклап торсын,
нәрсе битиминдә, әнидән дә кадерлесе юк җирдә, әниемнең бер генәсе битиминдә. Балакаем багалмам, яратыплай туялмам, язмышкаеңнан уң синләй бәхетле генә булсын. Саклап йөрсен, яклап торсын, әнием теләкләрең, гомерләреңә җитәрлек балалык рәхмәтләрең, гомерләреңә җитәрлек балалык рәхмәтләрең. Saf күңелен каралтмасын каралар, хыял канатлары сына күрмәсен. Сабыемның киләчәккә юлларын, кайгы хәсрәт җиле берүк бүлмәсен. Сабыемның киләчәккә юлларын, кайгы хәсрәт җиле берүк бүлмәсен. Балакаем багалмам, яратыплай туялмам, язмышкаеңнан уң синләй бәхетле генә булсын. Саклап йөрсен, яклап торсын, әнием теләкләрең, гомерләреңә җитәрлек балалык рәхмәтләрең, гомерләреңә җитәрлек балалык рәхмәтләрең. Язмышкаеңнан уң синләй бәхетле генә булсын. Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Бала хакы исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Рәмзилә Каһирова әсәрләреннән алынды. Ә инде музыкаль яктан Гүзәл Уразова башкаруындагы Балаларга исемле җыр, Заһир Шахбан башкаруындагы Әнкәй синең куллар, Зәйнәп Фәргатдинова башкаруындагы Баланнар исемле җыр, Флорида Исмәгилова башкаруындагы Бурычыңны онытма һәм Лилия Биктимирова белән Гөлназ Асаева башкаруындагы Балакаем җырлары бизәде тапшыруны.